Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы, студияда Илгиз Шәкуров эшли. Декабрьнең тарихи көне һәм елның тарихи вакыйгасы. Бүген Дәүләт Советы елның соңгы сессиясендә җитди сәяси карар кабул итте. Депутатлар республика җитәкчесенең яңа атамасын ачыклады. Конституциягә үзгәреш керткәндә президент урынына Татарстан Республикасы рәисе дигән исем тәкъдим ителде. Әлеге үзгәрешләр 414-нче федераль закон таләбе. Бу җитди карарның бик мөһим бер үзенчәлеге бар. Республика рәисе дигән вазифаны закон кабул ителгәннән соң яңа җитәкчегә карата кулланачаклар. Ягъни Рөстәм Миңнеханов вәкаләтләре төгәлләнгәнче 2025 елга кадәр президент дип йөртеләчәк. Бүгенге утырыш барышын, андагы фикерләрне, кайнар чыгышларына Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады. Хәерле көн, хөрмәтле Дәүләт Советы депутатлары, бүгенге утырышта катнашучылар. Татарстан Конституциясына үзгәреш кертүне күздә тоткан канун проектын сессиядә беренче карадылар. Парламентның Дәүләт Корылышы комитеты рәисе Альберт Хабибуллин сүз алды. В розданном вам проекте предлагается внести изменения. Канун проектында Татарстанның иң югары вазифа изатын Татарстан Республикасы рәисе дип атарга тәкъдим итәбез. Бу атама яңа сайланылачак республика җитәкчесенә карата гына кулланылачак. Новое наименование, предусмотренное проектом закона, будет применяться только к вновь избранному высшему должностному лицу Республики Татарстан. Тәкъдим ителгән канун проектына карата депутатларның фикерләре бар. Минбәргә чыгыш ясарга чыгарга теләүчеләр дистәгә якын кеше язылды. Алар Татарстан җитәкчесен атауның үз вариантын тәкъдим итә. Президент дигән сүз инде ул интернациональ сүз, ул бөтен халыкларга да кергән. Һәм мин аны алмаштыруның бернинди хаҗәтен дә күрмим. Ләкин алмаштырган очракта әлбәттә иң кулайы безнең республиканың иң югары җитәкчесенә Илбашы дигән атама. Президент булмаса, дәүләт башлыгы булсын ди депутат Рамил Төхвәтуллин. Татар телендә бу атама һичшиксез беренче чиратта тарихи күзлектән каралырга тиеш дип саныйм. Чөнки татар халкының 1000 елдан артык дәүләтчелек тарихы бар. Һәм бу атама бүгенге яшәешне шанлы үткәннәр белән бәйли торган бик мөһим фактор. Без тарихи хәтерне һәм дәвамчанлыкны сакларга тиеш. Бу җәһәттә минем тәкъдимем татар телендә атаманы дәүләт башлыгы, ягъни Татарстан Республикасы дәүләт башлыгы дип атарга. Тукайның бер шигыре бар. Ул яшьләргә башланган. Анда шундый сүзләр бар. Бара милләт, зәгыйф, абыннар абынмас. Сүнә яшьләрдә ут, кабыннар кабынмас. Кичә якты вә милли бер күңелдән, бүген тышкан утыдай нур табылмас. Менә хәзер мин бу трибунада торам да үземә сорау бирәм. Менә минем үземдә тышкан нурдай ут калдымы? Горурлык калдымы? Илем калдымы? Калды дип саныйм. Һәм калырга да тиеш. Чөнки минем йөрәгемдә менә бу конституциям бар. Уже было много компромиссов, и договор, и язык, конституционный суд, и в разные проекты клиши сокращенников. Все это было, мы шли все время, я шел все время на компромисс. Но сегодня тот случай, когда он уже для меня, подчеркиваю, невозможен. Мы тут защищаем не слова. Вот я вам хочу что сказать, дорогие коллеги. Мы тут защищаем федерализм, потому что я считаю себя патриотом этой страны. Я люблю свою родину. Я готов умереть за свою родину. Депутатларның чыгышыннан соң Рөстәм Миңнеханов сүз алды. Мы данное решение должны сегодня принять. Я считаю, что, может быть, не идеально, но ту конструкцию, которую сегодня озвучили, она позволяет нам двигаться вперед. Татарстан один из таких столбовых регионов нашей страны. Вы посмотрите, да? По экономике, по социально-экономическому развитию, по всему. Значит, как бы ни было, вот договор, конечно, он свою роль и сыграл огромную. Сегодня мы во всех проектах федеральных участвуем. У нас сложились прекрасные отношения с руководством страны, с правительством. Наши коллеги правительства России работают. И, конечно же, это дорого стоит тоже. Вот надо, главное, обеспечить качество жизни наших людей.
Минтимир Шәймиев трибунаға шығып үз сөзін айтты. Ил үшін ауыр шырда бізге бірләшу керек дейол. Ситуация непростая. Важно единство. И мы всегда были за это, одновременно стремясь сохранить лицо республики, я имею в виду лицо в плане не формально, а то, чего мы заслуживаем своим потенциалом, своим вкладом в социально-экономическое развитие страны. Эти факторы, они учитываются. Вот я знакомился, глава Раис Республики, Раис Республики Татарстан является главой государства, высшим должностным лицом Республики Татарстан. Как вариант, я говорю, для Конституции Республики. Но это нормально было бы. Это было бы нормально. Потому что тот уровень, она остается. Ставлю на голосование. Кто за то, чтобы поддержать в первом чтении, прошу проголосовать. Тәкъдим ителгән канун проектын депутатлар күпчелек тавыш белән хуплады. Беренче укылышта Конституциягә кертеләчәк әлеге үзгәрешне 78 депутат яклап тавыш бирде, 3-се каршы иде. Выступление Рустама Нургалевича он еще раз подтвердил. Минтимир Шарипович также. Времена непростые. В этой обстановке принимать решения и не приводить в соответствие, противостоять с федеральным центром в условиях СВО, конечно, мы себе позволить не можем. Бүген депутатлар канун проектын беренче укылышта һәм гомумән кабул итте. Бер мөһим үзенчәлек: рәис атамасы яңа срокка сайлана торган республика җитәкчесенә карата кулланылачак. Рөстәм Миңнеханов вәкаләтләре төгәлләнгәнче 2025 елга кадәр президент булып кала. Бу карар федераль һәм республика кануннары нигезендә кабул ителде ди депутатлар. Бүгенге кабул ителгән закон ул федераль закон нигезендә эшләгән законнар. Чөнки бүген кабул ителгән законда бүтән чыгарылган карарлар, алар федераль закон белән тәңгәл. Бу елга дәүләт советының соңгы утырышы иде. Көзге сессия тәмам. Ел дәвамында депутатлар 200-дән артык мәсьәлә караган. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның тарих институтында белдерүләренчә, рәис сүзе милли терминологияның айрылгысыз өлеше һәм тарихи яктан караганда туры килә торган. Рәис гарәп сүзе, шуңа халыкара эшчәнлекне актив алып баручы республиканың чит төбәкләрдәге хезмәттәшләре өчен дә аңлаешлы булачак ди институт директоры. Танылган тарихчы һәм галим Шиһабетдин Мәрҗәни 19 гасырда ук үз хезмәтләрендә рәис сүзен файдаланган. Бүгенге сессиядан соң депутатлар, партия вәкилләре, җәмәгать эшлеклеләре әлеге яңалыкка карата үз фикерләрен җиткерде. Диңгездәге корабльләрне нинди исем белән атыйсың, шулай yüзәләр. Без инде халык һәр вакытта да исемнең төшенчәсенә зур игътибар бирә. Миңа калса президент исеме ул безнең халатыбызга тәңгәл киләдер. Уртак таләп булгач, аны үзгәртмичә булмый. Һәм татарча исеме рәис, һәм безнең инде була торган исемнең җисемен безгә инде тагын да тулландырырга кирәк. Biz һәр вакытта да республикабыз үзенең хезмәте эше белән күп кенә өлкәләрдән аерылып тора. Республикасының башы һәм аның председателе, рәисе, и мин уйлыйм инде менә бу мөгалимәдә форма содержание дигән понятиеләр бар. Булар икесе бергә тәңгәл килергә тиеш. Аннар безнең Татарстаныбыз бик абруйлы субъект бит. Мондый экономик яктан, политик яктан стабильный бүтән республика, бүтән область почти юк. Шуның өчен федеральный центр исәпләшер, карар, менә бу 414 законга о публичной власти уже өстәмәләр кертергә кирәк. Минем өчен иң мөһиме Конституциядә татарча сүз керә. Ул кашандыр татар гарәп теленнән килгән сүз булса да, рәис ул бүген инде үзебезнең табигый татар сүзе булып кабул итәбез без аны. Рәис ул безнең телебездә ил башлыгы президент җитәкче вазифасын аңлата. Гарәп һәм татар мәдәниятләренең күп гасырлык хезмәттәшлеге нәтиҗәсендә ул безнең телдә, безнең тарихыбызда, мәдәниятебездә уже бер аерылгысыз, бер мустакил термин булып тора.
Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында Татарстанның инвестицияләр советы утырышын үткәрде. Киләсе елдан республикада тормышка ашырылачак проектларны расладылар. Ярчалыда шәхси инвестор күп функцияле медицина үзәге төзергә тели. Ул 87 кешене эшли итәчәк. Президентка Түбән Камадагы физик культура сәламәтләндерү үзәге, Актаныш һәм Алексеевскидагы сәнәгать парклары проектларын тәкъдим иттеләр. Туризм тармагында берничә зур эш планлаштырыла. Әгерҗедәге Красный Бор авылында кунакханә, Бөгелмәдә Карабаш диңгезе курорты, Менделеевскида Глэмпинг парк, Яшелүзән районында рәхәт дип аталган туристлык үзәге төзергә телиләр. Проектларның күбесе хупланды. Мисал өчен Казан үзәгендә быел ачылган Бәшир Рәмиев исемендәге яңа IT парк янында Газпром Трансгаз Казан җәмгыятенең офисы сафка бастырылачак. Эту территорию мы выкупили через торги. Часть территории пошла на IT парк, часть территории, значит, это будет как раз офис Газпром. Biz psixiatriya специальностында эшлибез һәм бәйлелек проблемалары белән, психиатрик проблемалары белән кешеләргә ярдәм итәбез. Инвестсовет агзалары безгә ярдәм итәргә сүз бирде. Без төзибез футбольный шундый зданиялар для футбола крытые, для круглогодичного использования в Лайнде. Тәкъдим иттек Нижегородск шәһәрендә төзергә тоже шундый бер манеж, да, и безгә одобрили участокны, и одобрили җиргә безнең участокка коммуникациялар кертергә дә. Республикада ОРВИ һәм грипп белән авыручылар бу атнада 41%-ка арткан. Бу эпидемиология күрсәткечләреннән 2 тапкыр күбрәк дигән сүз. Табиблар моны кешеләрнең иммунитеты түбән булу белән аңлата. Соңгы 2 елда грипп көчле булмады. Организмнарның аңа каршы туру көче кимегән диләр. Быел исә республикага әлеге вирусның бер юлы берничә төрө килде. Аларның иң көчлесе дуңгыз гриппы. Авырмас өчен нинди киңәшләрне истә тоту кирәк? Вирус юктырган очракта ничек дәваланырга? Белгечләр фикерен Чулпан Касыймова тыңлады. За истекшие сутки в республике зарегистрирован 91 случай новой коронавирусной инфекции. Республикада коронавирус белән бәйле вазгыять тотырыклады. Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары. Бу атнада авыручылар 15% арткан. Бу күп түгел диләр. Ә менә грипп һәм ОРВИ яктыручылар киресенчә 41%-ка күбәя. Олылар да, балалар да авырый. И если на прошлой неделе находки гриппа составляли 131 случай, то... Узган атнада авыручылар 131 кеше булса, бу атнада 413, шуның 82%-ында H1N1 штаммы ачыкланган. Бу дуңгыз гриппы, ул авыррак уза. Температура берничә көн төшмәскә мөмкин. Это тот свиной грипп, пандемичный вирус, который был в 2009 году. Республикада гриппның берничә төре ачыкланган. Метапневма дигәне балалар һәм яше 60-тан узган кешеләр өчен куркыныч дип белгечләр. Шуңа сакланырга киңәш итәләр. Битлек киеп йөрергә, кулларны махсус сыйкша белән эшкәртергә, иммунитетны ныгытырга. Авырып киткән очракта өйгә табиб чакыртырга кирәк. Хастаханәгә барсаң, башка вирусларны йоктыру куркынычы зур. Халык медицинасы ярдәмендә генә дәвалану организмга күбрәк зыян салырга мөмкин. Шуңа табиб кушканны үтәү зарур. Подъем заболеваемости был прогнозируем. Сезонлы авыруларның көчәячәген алдан фаразладык. Шуңа барлык даруханәләр, хастаханәләр кирәкле дару запасларын хәстәрләде. Препаратлар җитәрлек. Необходимым лекарственным средством. Алда яңа ел бәйрәмнәре, табиблар һәр көнне эшләячәк, графиклары төзелде ди Владимир Жаворонков. Шуңа яллар күңелсез үтмәсен өчен кеше күп җыелган урыннарда йөрмәскә, бина эчендә битлек кияргә киңәш итәләр. Бигрәк тә йөкле хатыннарга саклану зарур. Әгәр дә алар авырып китеп, температуралары күтәрелсә, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әгәр үзегездә авыру симптомнары тоясыз яки чирлисез икән, өлкән яшьтәге туганнарыгызга барып, аларны бәйрәм белән котлаудан тыелып торырга киңәш итә белгечләр. Чөнки алар авыруга тиз бирешүчән һәм нәтиҗәсе аянышлы тәмамланырга мөмкин диләр. Чулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Лениногорскида халыкның капиталь ремонт өчен түләгән акчалары иясенә барып җитмәгән. Район башкарма комитеты тарафыннан гамәлгә куелган җирле идарә компаниясе ни өчен аларны күчерми? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Бу көннәрдә Казан Кремлендә әтиләре өлешчә мобилизация буенча алынган балалар өчен яңа ел тамашалары күрсәтелә, экскурсияләр һәм квестлар оештырыла. Әлеге бай мәдәни программаны республиканың бөтен район һәм шәһәрләреннән килгән башлангыч сыйныф укучылары карый ала. Бу әкияти дөньяның бүгенге кунакларын Рөстәм Миңнеханов та сәламләде. 3 көн эчендә бәйрәм чараларын 2000-нан артык бала тамаша кылачак. Президент исеменнән аларга яңа ел бүләкләре дә тапшыралар. Тулырак Рүзәл Шәрипов.
Бүгін Кремль чыршысы янында зур бәйрәм. Яңа ел матуркайы 200-дән артык баланы сөендерә. Барысының да әтиләре өлешчә мобилизация буенча чакырылган. Аларны якынлашып килүче яңа ел белән котларга Рөстәм Миңнеханов та килде. Мы пригласили вас не случайно, потому что вы представляете семьи, которые сегодня мобилизовались и защищают наше Отечество. И, конечно же, это мы высоко ценим. Мы будем вместе с вами всегда и будем всегда вас поддерживать. Келешек яңа еллар уңышлы булсын, аиләләрегездә тынычлык булсын, үзегезне саклагыз, уңышлар. Яңа ел бәйрәме белән. С Новым годом! Балалар өчен биредә шын цирк программасы әзерләнгән. Башкала театр артистлары, цирк акробатлары, волонтерлар һәм студентлар чыгыш ясый. Ярты сәгатьлек урам спектакле яңа ел уенчыкларының сихри тормышы турында сөйли. Матур әкиятне бүген Ярчалыдан килгән балалар тамаша кыла. Бабай, матур шышы, миңа тагын киләс килә. 212 бала, 1-4 сыйныфлар. Biz Шаллалар исеменнән президентыбызга, оештырган кешеләргә бик зур рәхмәт белдерәбез. Мондый зур тамаша республика балалары өчен көненә 3 тапкыр оештырыла. Ул сабыйларга гына түгел, артистларның үзләренә дә онытылмаслык хисләр бүләк итә. Алар шундый илһамланган, аларга сорау бирәсең, барысы бергә җавап бирәләр, барысы бергә җырларын да җырлыйлар, бергә әйләнәләр, бик күңелле минемчә. Күңел ачу чараларыннан тыш, балалар өчен Казан Кремле территориясе буенча махсус экскурсияләр дә оештырыла. Ә соңыннан аларга яңа ел бүләкләре тапшыралар. 3 көн эчендә әлеге бай мәдәни программаны 2000-нән артык бала күрә алачак. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген хөкүмәт вәкилләре һәм депутатлар теләкләр чыршысы дип аталган хәйрия акциясендә катнашты. Алар яңа ел алдыннан мөмкинлеге чикле балаларның хыялын тормышка ашырачак. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин Казанда һәм Ярчалыда яшәүче 2 кызның теләген үтәячәк. Аларның берсе аквапаркка юллама, икенчесе бассейнга абонемент сораган. Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Нурлатта яшәүче Даниэль Круглов хатын чыршыдан алды. Малай тимер юл буйлап паровозда йөрергә хыяллана. Бүген Казанда ел җитәкчесе конкурсы җиңүчеләрен билгеләделәр. Ул 2001 елдан башлап ел сайын уздырыла. Быел катнашучыларны 7 номинациядә бүләкләделәр. 23 җитәкче лауреат булды. Аларны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев һәм премьер Алексей Песошин котлады. Җиңүчеләр арасында төрле өлкә кешеләре, нефть тармагы, машина төзелеше, авыл хуҗалыгы, IT юнәлештә хезмәт куючылар бар. Татарстан президенты әйткәнчә, бу хезмәт коллективлары, аларның җитәкчеләре республика үсешенә керткән өлешләре өчен хөрмәткә лаек. Уходящий год был очень непростым. Мы столкнулись с ограничениями в внешней торговле, нарушением логистических цепочек, перекрытием доступа к технологиям и финансам. Важно, что в этих условиях мы работали вместе, единой командой. Хочу поблагодарить руководителей наших предприятий, которые, невзирая на эти вызовы, обеспечили бесперебойную работу, сохранили свои трудовые коллективы. Конкурс «Руководитель года» нацелен на то, чтобы поощрить лучших из лучших, отметить их заслуги, выразить им общественное признание. Татарстан богат предприимчивыми и инициативными людьми, которые не боятся ответственности. Всех их объединяет умение ставить высокие цели и добиваться их исполнения. Төрле номинацияләрдә җиңүчеләр билгеле инде. Әйтик, оешманы цифрлаштыру номинациясендә Шелтәр компаниясе директоры Илшат Фәрдиев лауреат булды. Югары социаль җаваплылык номинациясендә КАМАЗ заводы, инновацияләр өлкәсендәге казанышлары өчен номинациясендә Газпром һәм Түбән Каманың Таиф НК предприятиеләре җиңүчеләре табылды. Татнефть җәмгыяте оешмалары Яшел Үзәннең Горький исемендәге заводы җитәкчелеге дә лауреатлар исемлегендә. Мы действительно можем гордиться, что республика под руководством нынешнего уже президента республики Рустама Миңнеханова, его команда уверенно шагает, отвечая с трудом и успехами на вызовы нового времени. Мы обязаны и должны сплотиться и хорошо трудиться для того, чтобы преодолевать
все, что имеем, и уверенно шагать на будущее. Времена бывают разные, но люди решают все. Үзебезнең әдәби әсәрләрне төрле телләргә тәрҗемә иткәннәр. 21 гасырда язылган татар хикәяләре һәм шигырьләре рус, төрек һәм якут телләрендә бастырылган. Татарстан язучылар берлеге әгъзалары бу елның төп казанышы дип шушы эшне атады. Бүген биредә узып баручы 2022 елга йомгак ясадылар. Матур әдәбиятка яшьләрне күбрәк тарта алу да елның уңай нәтиҗәсе дип билгеләнде. Теманы Инзилә Хусаинова дәвам итә. Йомгаклау утырышын язучылар 1 минут тынлыктан башлады. 2022 елда арабыздан киткән каләм ияләрен искә алдылар. Резида Вәлиева, Зәки Зәйнуллин, Захит Мәхмүди, Фәйрүзә Мөслимова, Мансур Шихапов һәм башка танылган иҗат әһелләре быел бакыйлыкка күчте. Татарстан язучылар берлегенең эшчәнлеге турында бераз сөйләрмез. Язучылар берлегенең быелгы төп казанышы тәрҗемә эше белән бәйле. Әдәби тәрҗемә бүлеген оештырганнар. Татар әдәбиятын бүтән телләрдә пропагандалау өчен башлап җибәрдек. Монда әлбәттә иң беренче чиратта антологияләрне күзәттем мин. Безнең тугандаш Саха Республикасында якут теленә тәрҗемә ителде. Быел 21 гасыр хикәяләре һәм шигырьләре якут, төрек, рус телләренә тәрҗемә ителгән. Тиздән татар әдәби әсәрләре Азәрбайҗан телендә дә бастырылырга тиеш. Яшьләрне матур әдәбиятка тарту өчен конкурслар оештырылган, грантлар булдырылган. Бу милли иҗатны үстерү өчен мөһим чара диләр язучылар берлегендә. Элегрәк каләм тибрәтүче яшьләрнең аз булуына зарлансалар, хәзер алар арта бара. Шулай да проза әсәрләре тулы бер романнар язарлык авторларның әз булуын белдерәләр. Яшьләр килә тора, шагыйрьләр килә тора, прозаиклар килә тора. Аннан соң теге сәләт лагерында җегетләр үсеп беттеләр, алар яшь шагыйрьләр килә. Татарстанның халык шагыйре Гази Нурмурат исә шигырь китапларының тиражы кимеде. Әлеге жанрга игътибар кими дип чаңсуга. Бүген шигъриятның йогынты радиосы бик нык төшәйде. Элек поэзиягә хайфат булган бер матбугат басмаларында шигырь бастырыла башлады. Ләкин аңа карап аларның тиражы аз гына да артмады. Ярсынча кимигенә төште. Киләчәккә максат иҗат даирәсен тагы да киңәйтү, яхшы язучы яшьләрне үстерү. Бүген дә язучылар берлегенә яңа авторларны кабул иттеләр, алар 7 кеше. Шулай ук татарлар күпләп яшәгән төбәкләрдә дә милли каләм тибрәтүчеләрдән торган мобиль төркемнәр оештырырга телиләр. Инзилә Хусаинова, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый яңалыклар иде. Исән-имин булыйк. Пришла Гайша по Крайханопе посоветоваться. Почему у тебя счета за электричество такие маленькие, а у меня большие? А мне Позис экономить помогает. Большой холодильник, а электроэнергию бережет. Позис. Экономный и надежный. Сделано в Татарстане. В Белке новогодняя распродажа. Скидки до 60%. Белка, Татарстан 7. В фармленде были? Ага. Да, там сейчас скидки. Кэшбэк. Скидки? Кэшбэк. Там подарки! Фармленд с заботой о друзьях. Автогидроподъемники. Красная машина. Твоя победа. Твой характер. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все, этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Сельхознап Киндери, Татарстан Республикасында ауыл хуҗалыгы техникаларын җитештерүче һәм аларны запас частьләр белән тәэмин итүче алдынгы компанияләрнең берсе. Ышанычлы техника, югары сыйфат, отышлы шартларда нәтиҗәле хезмәттәшлек. Сельхознап Киндери җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Специальное предложение на покупку больших квартир от Акбарсдом. Места хватит даже елки. Звоните 212 26 76. Гастрольдар, спектакльләрдә, концертларда чыгыш ясау өчен дәрт, илһам гына түгел, ә физик яктан камил, сәламәт булу кирәк. Үземне гел формада тотарга миңа күптәнге дусларым Фармленд аптекалары килә. Сезгә саулык, сәламәтлек теләп, файдалы киңәшләре белән профилактика юлларын күрсәтүче Фармленд аптекалары һәм Венера Ганеева. Хөрмәтле якташларым, мин Марат Иксанов 22 январь көнне сезне Мәскәү Космос концертлар залына үземнең беренче концертыма чакырам. Килегез, күрешик, таныш булырбыз, яратып, көтеп калам.
14 по 25 декабря на втором этаже в Казанском ЦУМе. Распродажа индийских товаров. Татар дәүләт филармониясе тәкъдим итә. Татар моңы гала-концерт. 4 гыйнвар Ярчаллы, 5 гыйнвар Казан филармония, 6 гыйнвар Әлмәт нефтче. Яңа елның грандиоз тамашасына рәхим итегез. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә баулы азнакай Әлмәттә аязучан болытлы һава, җепшик кар явачак, 0 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Ярчаллы Алабугада болытлы явым-төшемнәр, температура 2 градус җылы. Төньяктан Актаныш Шәгерҗе Менделеевскида болытлы, карлы яңгыр явачак, температура 0 градус тирәсе. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балташта явым-төшемнәр, температура 1 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә аязучан болытлы һава, кар явачак, 2 градуска кадәр җылыта. Шиста Нурлат Мамадышта болытлы, шулай ук кар көтелә, температура 2 градус җылы. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Айверс банкы сезне якынлашып килүче яңа 2023 ел белән котлый. Яңа ел сезне мәхәббәт, яхшылыкка төрсен, мөгъҗизалы мизгелләр, яхшы хәбәрләр, куанычлы вакыйгалар бүләк итсен. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Изысканный ресторан у вас дома, в офисе и даже на даче. Кейтеринг Айгуль Усмановой. Вкусное халяль-меню с красивой подачей. Берем заказы даже за 2 часа до прихода гостей. Звоните. Айгуль Усмановның кейтеринга ул бер кеше өчен 500 сумнан башлаучы тәмле халяль меню. Завыклы такталарда әзер аш суны матур итеп төзү, хәтта шарага 2 сәгать кала әзерләп барысын да сезнең өстәлегезгә китереп бирәчәкләр. Мәркәзебез Казанда болытлы, явым-төшемнәр көтелә, температура көндез 0-2 градус җылы, җил төньяктан уртача тизлектә, вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%, җирнең магнит кырытыныш. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр.